Hürmetli тамашачыларым, минем янга кунак килде бит әле. Ул танылган блогер, Instagram блогеры Рәфис Атакыз. Рәфис, исәнмесез? Исәнмесез, Фәгыйлә, исәнмесез? Нишләп йөрисез Казанда? Казанда беренче чиратта инде әлбәттә дуслар белән, менә үзара блогерлар белән күрешү, Казанны күреп китү. Шул нисбәттән бераз гына ял итү, күңел халатын үз урынына китерү. Шул нисбәттән җирим Казанда бераз гына ял итик дип инде. Вирустан курыкмыйсыңмы? Куркам дип инде әлбәттә бу афәттән һәрберебез куркадыр. Курку дигәндә инде бу сүз астында мин саклану дигәнне әйтер идем. Курку түгел, азрак кына саклану. Аллаһ Тәгалә бит инде сакланганны саклармын дигән шул нисбәттән менә бу авызлыкны киеп биребез инде. Рәфис әфәнде, имеш-мимешләр ишеттем бит әле. Син Мәскәү ягын ташлап авылга күченеп кайткансың диләр, дөресме бу? Имеш менә сүз белән дөнья тула диләр. Авылга кайтуым әлбәттә бу инде бөтенләй авылга кайттым дигән сүз түгел. Әлеге дә баягы менә шушы ял итү, бераз гына психологияктан тынычлану, шул кыска гына вакытлы, 1-2 ай, 3 ай вакыт отпуска дип әйтик инде шул мәгънәдә авылда мин әлегә. Һәм синең өметең, хыялың Казанга күчү дип. Ой, бөтен нәрсәне беләсез икәнсез, беләсәң дә яшереп булмый. Әйе, шундый планнарым бар, шундый теләкләрем бар, Казанга кайту теләгем бар. Әгәр дә инде кайту әлбәттә тик томалда гына булмый, аның өчен инде әлбәттә эш кирәк. Кайдадыр эш эзләп, хәзер әйтик инде Атаказ эш эзли диярсез инде хәзер. Эш таптыңмы соң? Юк, әлегә тапмаган. Ник дисәң, чынлаттырып эзләргә тотынмаган, теләгем бар. Аны инде берничә кеше белә дә. Чынлыкта менә эш эзлим Казанда, ансы инде дөрес әйтәм. Сиңа нинди эш кирәк соң? Нинди эш дип инде, мин бит инде үзегез беләсез, менә карап баручылар, син инде минем дустым буларак, мин бит инде күбрәк тел белән эшлим, халык белән эшлим. Шундый ниндидер аралашу эше, ниндидер халык белән эшләү эше булса, менә мисал өчен әйтеп үтим, Казанда бит күптән түгел генә Китап радиосы ачылды. Менә шундыйрак радиода эш булса, тел байлыгын файдалану эше булса, Китап дигән радиода кебек, шундыйга каршы килмәс идем. Минем каналдан файдаланып эш сорый аласың Алмаз әфәндедән, бәлки ишетер. Бу инде бирәк теге реклама булар инде, һәм бераз гына үҗәтлек. Ярар, әгәр дә кемдә булса мине караса, миңа тәкъдим итәрлек эшегез булса, җәмәгать Казанда Атаказга тулыр кирлек эшегез булса, тәкъдим итегез, бөтен тәкъдимнәрне карап эш итеп була. Шуңа күрә менә Фавиләнең каналыннан файдаланып үзе тәкъдим иткәч. Мин һәрбер эшкә риза, һәрбер кеше белән күрешү, сөйләшү минем өчен ул ләззәт. Хезмәт хакы күпме булырга тиешсе? Ой, Фагыйләне күпме бирсәләр дә аз бит инде, менә үзең белсәң. Инде минем кебек ялгыз кешегә үзем өчен генә булса да инде 25 сум, 25 мең дигәндә сум белән сөйләгәнгән. Шундыйрак, шунардан да аз булмаса, минем өчен яшәргә җитә дип уйлыйм инде. Атаказ эш эзли, хезмәт хакы 25 мең булса, эшкә килергә әзер, шулай ди. Шулай менә Фагыйлә миңа реклама ясый инде, бер дә белмәй җирдә. Әйе, шулай, монсы инде синең әйткән сүзең әлбәттә дөрес, бик менә шулай. Кайда торырга исәп Казанда? Торырга урын бар, дуслар, туганнар, минем ахирәтләр, подписчиклар бик күп, торырга куркыныч юк. Әгәр дә берәрсе квартира бүләк итсә, бер дә каршы килмәс идем Фагыйлә. Монсы шаярту әлбәттә чын калмагыз. Иң мөһиме эш. Куркыныч түгелме соң, менә шушы яшьтә ниндидер зур үзгәрешләргә риза булып, барлык эшләреңне ташлап, өеңне ташлап, бер белмәгән дип әйтеп Казанга килеп. Юк, мин ничек дип әйтим сезгә, хөрмәтле караучылар. Минем күңелем шундый, мин һаман үзгәреш ягында, яңалык ягында алай курка торган кешеләрдән түгел. Мин инде үз гомеремдә, яшәү дәврендә күп урыннарны алыштырдым, күп шәһәрләр алыштырдым, шуңа күрә Мәскәүдә яшәү үзен яшәп бетерде дип әйтим инде. Казан, элекке Казан түгел әлбәттә, мин инде үз вакытында бер күпмедер еллар Казанда яшәдем. Аннан соң 15 елдан соң тагын Казанга кайтырга ниятләдем. Бу инде бөтенләй башка Казан, бу яңа Казан. Мин яңалык өчен, яңалык кешеләр белән танышу, хәзер бер буын кешеләр үсеп бетте. Шуңа күрә бер дә курыкмыйм, рәхәтләнеп кайтырга, әгәр дә мөмкинлек булса кайтырга риза. Белер өчен профессияң кем? Минем профессия буенча үзем татар теле һәм әдәбият укытучысы, югары белемле укытучы. Димәк, син балаларны татар теленә дә өйрәтә аласың? Әлбәттә, балаларны, анардан тыш олыларны да мин үземнең Instagram каналымда олыларга да менә татар телен камилләштерү өстендә эшләүчеләр белән әңгәмә, шундый беседалар, ниләр алып барам, ансы дөрес телне камилләштерү дәрәҗәсендә бер күпмедер эшли алам.
Рәфис, рәхмәт минем каналда катнашканың өчен. Сиңа уңышлар. Казан сине кылач җәеп каршы алсын, үзеңне тап. Үзеңә дә уңышлар, хөрмәтле караучылар, тамашачылар, сезгә дә Аллаһның рәхмәте булсын. Бу ширдәдән исән сау гына чыгыйк, котылыйк, алда матур гына күрешеп, сау сәламәт яшик. Менә шулай.